Тәүге тапқыр йыелып фикер алышканда сарала катнашучылар төрле группаларга бүленеп эшләне. Һәр берсенә зона схемаһы бирелде. Өфе калаһыннан килгән проект институты вәкилләре сарала катнашучыларга төрле проектлар тәкъдим итте. Майданда спорт белән шөгыльләнү өчен корылмалар булдыру, паркта эскәмияләр утырту, тир төзү кебек эшлекле тәкъдимнәр дә индерелде. Проектты тулыһынча кабул итү өчен кемендә 3 тапкыр йыелыш үткәрү каралган. Тәүгеһендә халык тәкъдим иткән төрле проектлар каралды. Икенчеһендә дизайн проект буенча фикер алышу булды. Халык уга үзгәртүләр индерде. Бүгенге көндә нефтчеләр майданының реконструкциялау проектын халык менән һөйләшеп кәңәшләшүләре минеңчә бик дөрестле эш. Проекттың кайбер өлеше буенча һораудар бар. Ленин урамының бүгенге көндә транспорт йөрү өчен кулланылган өлешен майданды киңәйтү өчен куллану минеңчә дөрес түгел дип уйлыйм, чөнки эргәле Ленин урамына примыкать иткән туташкан революция урамында автомашиналар хәрәкәте тыгыдайсак, авырлашсак, парктың эргәһендә машиналарның күбәюе бере өчен дә яхшы булмас дип уйлыйм. Проектты эшләүчеләр халыкның һорауын канәгатьләндереп, зур майданды калдыру ягында. Шулай ук балалар майданчыклары, ял итү урындары, кафе төзү планлаштырыла. Халыктың төп үтенесе агастарды хаклап калу. Объектты яңарту республика башлыгы Ради Хабиров кушуу буенча планлаштырылган. 2022 елда Башкорт нефтен табуга 90 ел тулуды билдәләгәндә, Ишембай калаһының Үзәк һәм төп майданы өр яңынан үзгәрү кисерәсәк. Хәнә Максутова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре.